Тегәләнеп килүче милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында республикабызның зур концертлар залы сәхнәсендә мәдәниятебезне үстерүгә зур өлеш керткән татар классик композиторлар әсәрләреннән торган кичә булып узды. Оныта алмыйм дигән проект авторы Татарстанның халык артисты Флора Хәсәнова. Классик әсәрләрне тамашачыга халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреатлары Татьяна Халтурина һәм Зөлфәт Фәхрәзиев тәкъдим итте. Татар композиторларының тарихка калдырган изе һәм без бүген студияда Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерватория мөгаллиме Зөлфәт Фәхрәзиев белән сөйләшербез. Хәерле көн, Зөлфәт, исәнмесез? Хәерле көн, исән. Бик шатбыз сезне күрергә. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Һәм инде менә иң беренче рәхмәт сүзләрен без шулай ук әйтергә тиештер инде сезнең укытучыгызга, безнең танылган шәхсебез, музыкант Флора ханымга, чөнки ул менә шушы матур кичәне оештырып тамашачыга тәкъдим итте. Әлбәттә, проектның авторы профессор, Татарстанның халык артисты Флора Ибрahim кызы Хәсәнова. Бу концерт бик уңышлы узды, чөнки беләсезме, концертны үзе Флора Ибрahim кызы Хәсәнова ничек дип әйтик, оештырды һәм алып барды, һәм ул үзенең вакытында телевидениедә бик күп төрле программалар ясады, менә композиторларга багышлап, һәм әйтик, Нәҗип Җиһанов белән, Рөстәм Яхин белән, Рафаэль Билялов белән бик нык аралашты, һәм аларның әсәрләрен беренче башкаручы булып тарихка да кирип калган дип әйтсәк була әле, шулай бит әйе. Инде әйтеп киткәнегезчә, берничә композиторның иҗаты тәкъдим ителде, һәм инде шуларның һәрберсенә әзрәк кенә тукталып китсәк, бик әйбәт булыр иде. Иң беренче без Фәрит Яруллиннан башлыйк әле. Бу кешене инде без, бу композиторны Шүрәле композитор автор буларак беләбез. Әйе, безнең опера һәм балет театрында ел сайын Шүрәле балеты куела, һәм бездә генә түгел, Мәскәүдә дә һәм хәтта чит илләрдә дә бу балетны бик еш куялар, чөнки музыкасы бик әлбәттә матур, һәм безнең татар милләтебезнең иң яхшы яклардан күрсәтә торган музыкасы әсәре инде. Ләкин Фәрит Яруллинның язмышы бик аянычлы булды, чөнки ул безнең Татарстанда үсеп, татар гаиләсендә белем алырга Мәскәү консерваториясына китте. Мәскәү консерваториясын бетереп, Казанга кайткач инде ул менә Шүрәле балетыннан яза башлый, ләкин премьерасын күрә алмады, чөнки 41-нче елда безнең сугыш башланды, һәм инде ул вафат булды. Анда 44-нче елда архивларны менә эзләп табып, хәзер билгеле инде ул Белоруссия җилләрендә вафат булган. Әйе, Флор ханым үзе дә барган буга әле. Әйе, делегация белән ничек дип әйтик инде, искә алып кайтканнар аны. Кызын да шулай күрмәгән, менә балетын да шулай күрә алмаган, әле никадәр матур әсәрләр иҗат иткән булыр иде. Шунысын да әйтергә кирәк, аның музыкасын дип әйтәләр инде музыка белгечләре, нинди милләттән булмасын тамашачы барбер якын күрә менә шушы татар сәнгатен, аның музыкасы аша аңлап була дип әйтәләр, җиткер була дип. Һәм инде менә икенчесе безнең Александр Ключеровка тукталып китәсе килә. Бу инде искиткеч кызыклы шәхес, милләте рус булса да, ул татар сәнгатен шул кадәр яраткан, үз иткән композитор. Дөрес, ул да урыс гаиләсендә туып, бөтен гомерен менә татар сәнгатенә багышлады. Һәм ул үзенең вакытында бөтен авылларына, бөтен районнарга барып, менә татар фольклорын, җырларын язып эшкәртте. Һәм инде аның әлбәттә бөтен әсәрләре дә шул татар милләтенә багышлап татарча яза башлады инде ул. Аның фортепиано өчен бик матур әсәрләре бар. Без инде концертта аның Горная быль дигән әсәреннән фортепиано өчен эшкәртелгән Татьяна Халтурина, ул шул әсәрләрен уйнадык. Тагын нәрсәсе кызык,
ул да менә Фәрит Эрулин һәм Рөстәм Яхин алга барабыз инде. Кебек алар сыман Мәскәү консерваториясын бетерделәр һәм югары профессиональ белем бирү бинасында белем алдылар. Татарча язуына түгел бит әле, ул татар телен өйрәнгән. Татарлар белән гел татарча гына сөйләшә торган булган. Бу искиткеч матур күренеш миңа калса. Дөрес. Александр Сергеевич үзе ләкин татарча бөтен менә миннән дә яхшырак сөйләшкәндер. Шулайдыр. Һәр хәлдә шулай итеп искә алалар аны. Чын татар кешесе итеп, татарларны якын күреп, сәнгатебезне, үзебезне шулай безне зурлап сөйләшкән. Нәҗип ага Җиһанов. Бу инде искиткеч шәхес. Без инде аны менә бу Нәҗип Җиһанов консерваториясе дип әйтәбез. Аны ачу алдында торган. Һәм инде шунысы да кызыклы бит, сугыш барган чорда үзе дә әле яшь кенә студент. Ничек ул аңлата алган Казанда, Татарстанда консерватория кирәк икән? Беләсезме, ул без аны менә композитор дип хәзер атыйбыз, ләкин ул композитордан башка җәмәгать эшлеклесе булган. Бик зур һәм җәмәгать эшлеклесе булган. Һәм шуннан да инде менә 45-нче ел әле сугыш бетмәгән, ләкин ул бөтен зур кабинетларны узып, дөрес сүзләр табып, әлбәттә менә безнең музыкаль инфраструктураны яңа дәрәҗәгә күтәрде. Ул консерватория гына түгел, әлбәттә консерватория инде иң мөһим бинабыз инде белем бирә торган. Аннан башка театр һәм опера һәм балет театры, аннары безнең Татарстан дәүләт симфоник оркестры, урта махсус музыкаль мәктәбе, барысы да Нәҗип Аяз улы Җиһанов безнең музыкаль инфраструктурасының әтисе дип әйтеп була. Шулай ук үзеннән бит әле саллы гына музыка әсәрләре дә калдырган. Уннан артык 17 симфония, ялгышмасам, балетлар, Алтын чәч, фортепиано өчен бик күп әсәрләр, инструменталь ансамбльләр өчен бик күп әсәрләр. Мин инде концертта аның кеше балалар өчен язган кечкенә генә циклларын уйнадым. 12 зарисовка. Шул зарисовкаларның берничә 6 пьесалар уйнадым шул циклдан. Тагын бер композитор безнең Рафаэль Билялов. Бүгенге заман музыка белгечләре аның әсәрләре турында булай дип әйтәләр. Ул искиткеч заманча иҗат иткән, менә үзенең чорына да туры килмәгән дип әйтәләр. Аның әсәрләре бүген дә заманча шул кадәр яңгырый дип. Килешәсез бу фикер белән? Әлбәттә килешәм. Беренче минем Рафаэль Нуриевич Билялов белән танышуым, аның әсәре белән танышуым берничә ел элек Мирас фестивалендә булды. Мин аның фортепиано һәм фортепиано белән оркестр өчен концертын уйнадым. Концертта инде ноябрьдә узган концертта без Татьяна Халтуина белән аның фортепиано ансамбль өчен язылган әсәрен уйнадык. Менә шундый кызыклы факт бар. Yamaha фирмасы бар бит безнең рояльлар эшли торган. Ул конкурс игълан итте. Иң яхшы ансамбль, фортепиано ансамбль өчен язылган әсәренә. Рафаэль Нуриевич Билялов үзенең берничә әсәрен шул конкурска җибәрде һәм һәрбер әсәре җиңүче булды. Бөтен чорында булган. Менә шундый бик кызыклы факт һәм әлбәттә аның музыка хәзердә бик заманча яңгырый һәм бик еш уйнала. Аның иҗаты өйрәнеп бетелгән дип әйтеп буламы? Бөтенләй юк, ләкин менә вакыт бара торган саен без аны ныграк ничектер күбрәк ачабыз аның иҗатын. Менә сез үзегез дә бит инде мөгаллим укытасыз. Сезнең студентлар менә безнең татар композиторларның әсәрләрен башкаралармы? Алар ниндидер программаларга кертелгәнме? Башкаралар әлбәттә. Безнең хәтта зачет бар безнең милли композиторларга багышланган. Һәм анда безнең студентлар бик якын итеп
безнең композиторлар безнең әсәрләрен уйныйлар. Башкаралар, әлбәттә. Һәм инде тагын бер композиторыбыз калды, шушы кичәдә яңгыраган. Ул да булса Рөстәм Яхин, без инде аны татар сандугачы дип әйтәбез. Сандугач дөрес. Менә Сандугач әсәрен мин ул концертта башкардым. Фортепиано өчен эшкәртелгән, әлбәттә. Ләкин без аны ничек Татарстанның гимн авторын кебек беләбез. Безнең халкыбыз инде аның җырларын, романсларын җырлап йөри торган менә шундый көйләр язган инде ул. Италиядә Еш яңгырый торган композитор дип әйтсәк буламы аны менә бүгенге көндә башка татар композиторлар арасында? Әйе, әйтеп шулай да әйтсәк була. Менә үз вакытында Италиядә Джузеппе Вердиның операларын ариясын сызгырып йөриләр иде. Италиядә, безнең Татарстанда инде Рөстәм Яхинның романсларын яратып җырлыйлар, беләләр. Сандугач кына түгел, менә концертның исеме оныта алмыйм дип. Һәм ул еш башкара торган Яңгырый торган романстан алынган исеме дә, әйе. Аның бик күп әсәрләре фортепиано өчен әлбәттә бар. 2 сборник. Беренчесе инде ул менә мәктәптә укый торган укучыларга язган. Икенчесе калын сборник инде. Ул менә көллияттәге студентлар консерваториядә укый торган студентлар өчен язган катлаулырак пьесалар. Бик еш уйныйлар конкурсларда, концертларда. Һәм мин үзем аның фортепиано һәм оркестр өчен язылган концертын бик еш башкарам. Күптән түгел генә менә 100 еллыгы юбилей узды. Һәм без инде анда Галяскар Камал оркестры белән бик күп сәхнәләрдә шул концертны башкардык, аны бик яратып тыңлыйлар. Шуннан да бик моңлы һәм иң моңлы композитор дип әйтсәк була. Гадәттә без Зөлфәт менә сөйләшүләребезне тәмамлыйбыз музыкаль әсәр белән. Бүген менә уйладык та кайсы композиторның әсәрен яңгыратык икән дип. Без туктала алмадык. Беләсез, беркемгә дә өстенлек бирәсебез килмәде. Шуңа күрә без менә бу сөйләшүне шулай гына төгәлләргә уйладык. Һәрбер тамашачының күңеленә үзенең якын композитор бардыр. Менә бүген шуның әсәрләрен алып тыңласын әле дигән шундый теләктә калабыз. Һәм инде тамашачылардан тагын бер теләк җиткерәсем килә. Бу бер генә тапкыр узды концерт, шулай бит. Менә күбрәк шундый концертлар булсын иде. Классик әсәрләребез белән шулай безнең мәдәни тормышыбызны баетып торсагыз иде, бик рәхмәтле булыр идек без сезгә. Рәхмәт, без аның турында уйлыйбыз. Ышанып калабыз, тагын берничә концерт эшләргә. Көтәбез. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Тагын бер кат көнегез уңышлы, матур булсын, очрашып торырга насыйп булсын үзебезгә. Рәхмәт.